Мәскәүдә бик актив оешма бар, ул Татар штабы дип атала. Аның җитәкчесе Рөстәм Ямалиев. Аларга да быел юбилей. Аларга 25 ел. Аларда шушы менә 25 еллык юбилей тәбрик итәсе килә. Һәм шулай ук Рөстәм Ямалиевтың, Рөстәм Фәйзовның үзендә, аның үзенә быел 60 яшь тула, шулай ук юбилей белән тәбрикләсе килә. Рөстәм абыйны туган көне белән котлыйсым килә һәм котлыйм да мин аны. Аңа әлбәттә инде исәнлек, саулык, чөнки сәламәтлек ул һәр нәрсәнең башы. Сәламәт безгә бик кирәк. Аеруча безгә сәламәтле татарлар кирәк. Чөнки татарлар халыкны, милләтне шулай алга этәреп, нинди дә булса файда китереп яшәргә тиешләр минемчә. Рөстәм ага моны әлбәттә избатлый көн сайын һәм үзенең һәрбер эше белән. Хөрмәтле Рөстәм Фәйзович, ихластан, чын күңелдән сезне шушы олуг юбилейгыз белән тәбрик итәм. Мин инде нәрсәтләргә белмим дә, чөнки сезнең тәҗрибәгез минекенә караганда бер 60 тапкыр, 70 тапкыр күбрәктер. Эшләгән эшегез күренеп тора. Аны кеше дә сөйли, халык сөйли, димәк, эшегез дәвам итә, яши. Шулай итеп безнең ел юбилейлар елы. Менә шушы юбилейлар безнең барыбызга да дәрт бирсен, киләчәктә дә матур итеп яшәргә көч бирсен һәм дөньяны матурлатырга ярдәм итсен. Сәламәтлек инде әлбәттә һәм сабырлык теләп калам. Эшләрегездә бары тик уңышлар һәм якын тирәдә бары тик сезне яраткан, сезне хөрмәт иткән кешеләр генә булсын иде дигән теләктә калам. Әлбәттә инде аңа тарафдашлар телим. Аның янында гел ныклы, терәк булырдай кешеләр күбрәк булса иде һәм әлбәттә яшьләр дә аңа күбрәк тартылсын дип теләк телим.